بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah-u Teala Ramazan ayların mübarek kılsın. Tatkan orazalarımızı kabul kılıp ecirli kıla kursun. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah'a şükür kupkine Müslümanlar şu Ramazan aylarında orazaga kirdik. Bütünümüz bulmasa da kubimiz şu Allah-u Teala'ya yakınayır için orazalar tutabız. Әлбәттә, кайбер кешеләрнең ураза тоткан вакытта бар башка дөньяви максатлары да. Мәсәлән, әзрәк ябыгу, үзеңне тәртипкә китерү, я булмаса үзеңне сынап карау, я башкасы. Әмма күбебезнең максат бер генә, ул да булса Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен. Ураза ул һәрбер диндә дә була торган гыйбадәт. Бер мөселманнарда гына түгел. Уразаның төп мәгънәсе нәрсәдәндер баш тартып тору. Әйтик, мәсәлән, кемдер ашау ичүдән, якынлык кылудан, ә безгә кадәр булган кавымнар баш тартып тора торган булганнар сөйләшүдән, я булмаса якынлык кылудан, мәсәлән, көндезге вакытта да, кичке вакытта да, яки башка төрле уразалар. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, уразаның максаты ашау ичү, якынлык кылудан гына тыелып тору түгел көндезге вакытта. Бу әйберләр безгә үзебезнең башка бер сәләтләрне ачырга ярдәм итә. Кеше белгәнебезчә шулай бит. Ул җан һәм тәннән тора. Менә шушы тәнебезне канәгатьләндерә, аның ихтияҗларын күрә, без җаныбыз турында онытып җибәрәбез. Әгәр дә безнең нәрсәдер эшлисе килсә, без күбрәк тәнебезгә игътибар күрсәтәбез. Мәсәлән, эш пыша. Ашап алыйм әле. Бүген кәефем юк. Чыгып әйләнеп кирим әле. Я булмаса кибеткә барып килим әле. Телевизор карыйм әле. Булар бөтенесе дә безнең тәнебезнең ихтияҗларын канәгатьләндерү. Әмма менә шушы без аңлата алмаган халат, нәрсәгәдер омтылу, нәрсәдәндер теләү, ул җаныбызның ризыкка сусавы түгел микән? Менә шушы Рамазан аенда без ашамыйча, эчмичә тыелып торып, җаныбызны тыңларга өйрәнәбез. Динебездә, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә ураза тоткан вакытта башка әйберләрдән дә тыелып тору кирәк. Бигрәк тә уразага тәэсир итә торган ике әйбер бар. Күзебез белән карый торган әйберләр һәм дә булса телебез белән әйтә торган сүзләр. Мөхтәрәм кардәшләр, яшәрен батырын түгел, мәсәлән, ураза тоткан вакытта кемнеңдер ашыйсы килә, кемнеңдер юк. Бу безнең әйтик ашаган ризыгыбызга кай вакытта бәйле дә түгел. Бу бәйле безнең сөйләгән сүзләребезгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында, мәсәлән, булган ике хатын-кыз. Алар көне буе ураза тоткач, аларның бик каты ашыйсы килгән. Инде чыдар хәлләре калмагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга алар кеше җибәрәләр. Менә безнең уразабызны тотырга мөмкин түгел, хәле без юк, уразаны бозсак ярыймы дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларга җибәрә савыт. Шушы савытка кысыгыз ди. Бармагыгызны куеп, чигездәге булган әйберне чыгарыгыз ди. Икесе дә чыгара. Бу савыт тула. Сахабалар моны күргәч шаккаталар, ничек инде ди. Бу хатын-кызларның ашыйсы чәсе килә, ашказаннары тулы ризык, буш түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аларның карныннан чыккан әйбер, менә бу кан, ит кисәкләре, ниндидер сыйыклык, бу аларның кылган гынахлары ди. Шушы хатын-кызлар ди. Икесе бергә утырып, көне буе гайбәт сөйлиләр. Көне буе кешене саталар, кешене чәйниләр ди. Шуңа күрә аларның ашыйсы килә, бу савытта булган кандыр, иттер, башка кешеләрнең каннары һәм итләре ди. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айына ашыйсы килмәсен өчен иртә белән күбрәк ашау, күбрәк ичү таләп ителми.
Әлбәттә, чамасын белеп барбер ашарга ширкә кирәк. Әмма төп шарты гынах кылмау. Шул вакытта син шушы уразаңны җиңел кичерәчәксең. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Безнең караган карашыбыз ди. Без бит күз белән нәрсәдер карап йөрибез. Шушы дөньяның 80% мәгълүматын без күз белән алабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Сезнең караган карашларыгыз ди, ул иблиснең агулы уклары ди. Менә шуннан тыелып тора алсагыз, сез иманның тәмен, ләззәтен татырсыз ди. Ягъни, әгәр дә без гынахка карамыйча түзеп тора алсак, әйтик, карашларыбызны контрольле тота алсак, без иманның ләззәтен татырбыз. Күп кеше бит сорый: Хәзрәт, менә без намазга киреп басканнан соң, безнең күз алдыбызга бу килә, теге килә. Намазны теге диккат белән дин турында гына уйлап, Аллаһ турында гына уйлап укып булмый. Моңа бөтенесе дә сәбәп безнең намаздан чыкканнан соң, намазда булмаган хәлебездә кылган гынахлар. Намазга кирип, намаздан чыгып булмый. Ул андай бер түгел. Теге кергән вакытта дөньяны айырасың да, намаз укыганнан соң яңадан дөньяга чумасың. Алай булмый. Яки син дөнья белән яшәп, намазыңда да дөнья турында уйлыйсың, яки син намазың белән яшәп, дөньяда да намаз турында уйлыйсың. Ягъни, намазыңнан чыкканнан соң, син һаман да намаз хәлендә каласың. Намаз хәле нинди соң ул? Мине Аллаһ Тәгалә күрә, яки мин Аллаһ Тәгаләне күргән кебек үземне тоям дигән халәт. Менә шушындый халәтне тота алсак, Аллаһтан башка әйбер турында уйламасак, намазыбызда да безнең рәхәт була. Һәм күз карашлары белән гынахка карамасак, иманыбызның ләззәтен табабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Кешенең йөрәге тирәсендә ди шайтан ди. Кешенең йөрәге, әйтик, шайтан белән әйләнеп алынган, уратып алынган. Менә шушы шайтаннар булмаса ди, кеше күккә карагач, бөтенләй гаҗәеп әйберләр күрер иде ди. Ул шушы без күргән йолдызларны гына түгел, әйтик, болытларны гына түгел, күктәге затларны, фәрештәләрне, андагы мөгъҗизаи дөньяны күрер иде ди. Рамазан айында, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Ураза тоткан вакытта безнең кан тамырлары кысыла ди. Белгәнебезчә, безнең кан тамыры буенча шайтан йөри. Безне хытырта, бөтен тәнебез буенча йөри ул. Шайтанга йөрү авырая Рамазан айында. Һәм менә шушы кан тамырлары кысылып, шайтанның йыгынтысы безгә кимегәч, безнең ачыла рухи күзләребез. Йөрәк тирәсендәге шайтаннар да кимеп китә, тәэсире кимеп китә, һәм без бөтенләй икенче төрле башка әйберләр күрергә мөмкинбез. Әйтик, мәсәлән, кай вакытта мондый көннәрдә без кешеләргә караганда карыйбыз. Гадәти кешеләр шулай бит, йөгерәләр, кемдер каядыр ашыга, кемдер нәрсәдер эшли, сөйләшә. Әмма була шундый бер минутлар, мизгелләр, кешегә карагач, аларны үтәли күргән кебек. Кемгәдер карыйсың да, карале, бу кеше шундый якты нурлы икән дисең. Карале, бу кешенең йөзе бигрәк кара икән дисең. Бөтенләй карап булмый башлый кай вакытта. Кай вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, килә шундый бер халәт, гынахларны күрә алмый башлыйбыз. Мәсәлән, кемдер начарлык эшләсә, аракы эчәме, тәмәке тартамы, мәсәлән, яулыксыз йөрүме, хатын-кызлар шәрә йөриләрме, син инде буларга карый алмыйсың. Менә бу күңел күзе күрә башлый дигән сүз. Кай вакытта менә шулай карап та, без инде яхшыны яманнан аера башлыйбыз. Күңелебез моны үзеннән үзе тартмый башлый, ләззәт алмый башлый гынахлардан, киресенчә ниндидер башка рухи бер чисталыкка омтыла башлый. Һәм син үзеңнең аштырган халәтеңнән ләззәт ала башлыйсың. Бит аштыру халәте нинди ләззәт бирсен инде ул. Кел ашыйсы килеп торса, аның нинди рәхәте булсын. Менә моны тыя шушы җаны белән күңел күзе ачылган кешеләр. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, уразаның мәгънәләре әлбәттә аларның бик тирән. Ул безнең ризыктан баш тартып кына түгел, менә шушы Аллаһ Тәгалә тыйган әйберләрдән баш тартып туруда, һәм алай гына да түгел, Аллаһ Тәгалә каршында менә шушы рухыбыз белән, җаныбыз белән элемтәгә кирип, Аллаһ Тәгаләгә булган сусавыбызны басу.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.